ишке кушарга, ижектен сүз ясарга. Өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Белер өчен бик күпне, яратырга китапны. Өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Белер өчен бик күпне, яратырга китапны. Өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Мин Закирова Альмира Хәнәфи кызы булам. 96-нчы гимназиядә эшлим. Безнең гимназиябездә төрле милләттән булган укучылар татар телен өйрәнәләр. Рус балалары да, татар балалары да туган телне татар теле буларак сайлап белем алалар. Һәм инде әлбәттә рус телен сөйләгән балалар да бар, ләкин безнең менә шәһәр мәктәбе, рус гимназиясе булса да, мин әйтер идем, татар телен үз туган телләре буларак һәм татар телен дәүләт теле буларак сөйләүче укучылар хайран, күп. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, укучылар, татар теленә укытучы фидакар укытучыларыбыз. Менә сезнең күбрәк сөйләштерү формадамы или грамматик нигә дә күп игътибар бирәсезме? Безнең эш этабында эшләвебез дә төрледән башлана. Беренче сыйныфта билгеләр куймыйбыз бит инде. Әлбәттә, беренче сыйныфта беренче чиратта уңай, позитив, эмоциональ сәләт тудыру. Аларны телне яратырга өндәү. Алар белән күбрәк сөйләшү. Монда инде язма эшләр бик аз. Икенче сыйныфтан алып балаларны сөйләм күнекмәләренә дә өйрәтәбез, ләкин бердән алып 11-гә кадәр мин әйтер идем, хәзерге көндә без күбрәк сөйләмне үстерәбез диеп. Әгәр дә бала курыкмыйча сөйли ала икән, ул инде язу күнекмәләрен дә әйбәт үзләштерә. Менә әле мин әйтеп китәсем килә, быелгысы елда безнең рус төркемнәрендә укучы 8 укучыбыз татар теленнән имтихан бирә. Бу инде безнең эшебезнең нәтиҗәсе дип уйлыйм. Без беренче укытучы менә Сәләм уйымкасы белән дә эшлибез. Ул инде бигрәк уен технологияларын күз алдында тота. Без хәзер элеккеге традицион дәресләр кебек кенә үткәрмибез. Китап ачтык, укучылар тыңлагыз һәм языгыз дип. Үзебез балалар белән театр уйнаган кебек уйныйбыз, төрле интервьюлар алабыз, балаларның сөйләм күнекмәләрен үстерәбез. Шулай ук төрле уеннар да дәресләргә кертеп җибәрәбез. Һәм дәрестә балаларның шушы уен технологияларын куллану әлбәттә аларның яшь үзенчәлекләренә игътибар ителеп эшләнелә. Мин инде былтыр 32 мәктәптә булдым Татарстанның, 10 колледжда булдым. Кайда күбрәк татарча, кайда әзрәк инде менә. Кызганычка каршы, хәзер бит инде татар фәннәрне татарча укытмайлар да. Менә как безнең гел кабатлы инде Рустем Нургалиевич, рәис безнең. Менә ул һәр мәктәптә бар шундый энтузиастлар. Шуларның аркасында инде ничектер татар телен барыбер саклайлар инде. Менә ул бик авыр инде. Сез әйткәнчә, кирәк жараттырга, кирәклеген белдерергә, ничек киләсе буыннарга аны тапшырырга. Шулай бит инде. Менә без инде 26 ел Мәскәүдә шул татар теле саклау буенча, татар культура саклау буенча без шундый эш алып барабыз. Менә без инде дә безне күп критикада безнең адреска бар инде. Безнең уйлаганча без методикада тренинг кулланабыз. Без гипнотизерлар түгел, Кашпировский түгел, но без менә, безнең бит инде балалар, студентлар, яшьләр шул. Без алар белән форма тренингта менә кирәк жараттыру, җаваплык менә шундый формада кич буе татар теле дип башларга, йөрәкләргә, миләренә тырышабыз сеңдереп, бит мәҗбүри жараттырып булмый. Шулай бит инде. Без инде менә шунда шулай сөйләйбез, матурлыгын инде кирәклеген, без тырышабыз жараттырып шул форма тренинг шундый алып барып инде менә. Аннан соң үзара сөйләштерәбез.
Менә шундый безнең формада. Сез менә без сезгә җибәребез үз безнең ниләрне. Ну, балаларга, может быть, ул мәктәп балаларына бик ул форма килешмәс тә. Монда әти-әниләр белән бәйләнгән. Менә бер кыз бар Казанда. Ул школа Солнце. Шмаковта инде. Шул кыз хәзер татарча бик яхшы өйрәнде дә, ул беренче, икенче классларга үзе барып өйрәтә. Хәерле көннәр, мин Абдуллина Рәйсә булам. Хәзерге вакытта Казан шәһәренең Солнце мәктәбенең 11-нче сыйныфында укыйм. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Безнең оешма нәрсә белән аерылып тора? Менә аерылып тора. Без тюрки халыкларны үзебезгә оештырабыз. Менә бөтен тюрки халыклар, алар безнең кредә. Аннан соң инде менә безнең тоже критика күп безнең адреска. Без православ татарларны тоже үзебезгә оештырабыз. Православный татарлар, аларгадан землячество ясап, общество ясап. Алар да бит татар инде. Кемгә алар кирәк? Шулай бит. И менә православный татарлар кой берсе ныграк үзара татарча сөйләшәләр. Ну, без инде менә яшьләр белән сөйләшәбез, теге ничек әти-әниләр кем, бабалар, әбиләр кем сезнең булган, кайда алар эшләгәннәр, сез үзегезнең теге әбиләрне белеп, кайдан алар кайсы жактан килгән, кайда туган дип, шундый формада тоже без алар белән тырышабыз сөйләшергә инде. Мин әйтеп китер идем, сез хәзер әйткәннән соң. Безнең балаларны бит традицион рәвештә дәрес формасында гына алып бару түгел. Без балаларның сәләтләренә карап, аларның кызыксындыру ятабыз туган телгә карата. Безнең мәктәптә ел сайын традицион рәвештә уза татар кызы конкурсларына әзерлек, мәктәп туры була, аннан соң шәһәр турына әзерлибез. Безнең инде берничә ел рәттән укучыларыбыз призер булып киләләр. Шулай ук шәһәрдә дә. Менә быел да шәһәр баласы шулай ук призлы урын алды. Бик отып, аның өчен сыйныфташлары җан атып, барыбыз бергә әзерләнеп, кемдер шигырь сөйли, кемдер костюмнар турында үзенең киңәшләрен бирә. Аннары ел сайын мин әйтер идем, минем укучыларым Казан сандугачы конкурсында шулай катнашалар, җыр осталыгы белән. Аннары соң матур шигырь сөйләү конкурсларында да шулай катнашалар. Муса Җәлил конкурсларында, менә Габдулла Тукай безнең күңелләрдә, йөрәкләрдә һәр вакытта да конкурсларда катнашып киләләр. Менә безнең ике максат бар. Ике максат. Беренчесе инде шул зур шәһәрдә, 10 миллионлык шәһәрдә безнең бит татар теле даже мәктәптә аны инде татар мәктәбе дип булмай. Безнең бер мәктәп юк, бер детсад юк. Безнең бит менә татар теле ул мәсьәләләр авыррак Мәскәүдә. Менә шул безнең бер максат татар телен саклау, груп гадәтләрен саклау, ә икенчесе максат инде безнең татарский кадрларны, балалар, алар инде менә политикада, бизнеста, нинди кайда укыйлар, шунда инде теге депутат булсыннар, байысыннар, начальник булсыннар, шундыйрак формада без аларга әйтәбез инде менә сез татар булгач инде ныграк тырышырга тиеш, сез шундый киләсе җылларда инде үскәч, эшләгәч инде татар милләткә булышырга кирәк. Менә шундый формада менә сез эшләгез, тырышыгыз, байыгыз, аннан соң татар милләткә булышырсыз. Менә мәктәпләр татарча төзерсез, детсадлар ачырсыз инде. Теге элек булган бит ак байлар. Менә шулар турында без аларга сөйләйбез. Менә сезгә дә шул бәләкәй чактан ук, может быть, аларның бит менә мин балалар белән очрашканда мәктәптә без алар белән сорайбыз. Нинди синең хыял, нинди синең өмет, ничек син үзеңә күрәсең 10 елдан, 15 елдан, кем буласың син? Врач буласың, ни буласың? Оннан соң барма синең ишеңдә шундый хисләр, уйлар татар милләткә булышырга, татар милләтне күтәрергә, менә үзенең дусларына булышырга инде. Оннан соң без инде менә вот шундый формада шул балалар белән шундый тоже сөйләшәбез инде. Может быть, менә мәктәптән кирәк аларга сөйләргә, менә безнең бер җегет бар Нижнекамскида. Без
аның белән 2 ел аралашабыз, ул хәзер 10 класста, әлеге 7. Менә ул 7 класстан ук инде, ул да, аның дуслары да без президент булабыз дип сөйләшәләр инде. Президент булгач, без яхшы укырга тиеш, яхшы язарга тиеш, бөтен нәрсә белергә тиеш дип, шулай итеп менә алар үзләрен 7 класстан ук инде хис итәләр, мин президент булам дип. Менә шундыйрак формада өмет, хыял, шундый балаларга кирәк дип нәрсә без уйлыйбыз инде. Безнең бурычыбыз һәрбер балага төрле яктан якын килеп, аларны беренче чиратта яхшы шәхес буларак тәрбияләү. Еллар узу белән аларның бит күз аллаулары, тормышка карашлары үзгәреп тора. Безнең менә шушы шәфкатьлелек, михрибанлык һәм дөньяга уңай караш, позитив фикер йөртү һәм дә һәрбер өлкәдә белемле булып, үз аякларында нык басып торып, үз көчләренә ышана торган шәхесләр тәрбияләү. Инде әгәр дә андый шәхесләр без тәрбия алабыз икән, алар инде киләчәктә әлбәттә иленә, үзенең туган җиренә файда китерә торган укучылар булачаклар. Ну, бик яхшы шулай булгач, и тагын инде менә без студентларга, может быть, аны тоже мәктәптә кирәк шундый методика менә һәрбер бала, например, һәр ураза айында, сезнең подъездда, может, берәр нәрсә булышырсыз, берәр туган, может быть, әби бар, берәр шундый кеше бар, магазинга барып кайтырга, әйбер илтергә, хәлләрен белергә, менә шундый благотворительность, аннан соң хутыгы аларның бит инде алар әти-әниләр белән торалар, менә нәрсә белән алар булышалар, менә нәрсә белән мәчеткә, значит, әбиләргә, берәр инде шундый туганнарга, инде шундый благотворительность хисләре яшьтән үк уятсагыз, тоже бик яхшы булыр инде. Бу өлкәдә дә эшлибез. Безнең мәктәбебездә уку елы башында һәм уку елы ахырында һәр вакытта да балаларга дигән акция уза. Бу инде ярдәм йөзеннән. Ел башында менә шушылай балалар кем нәрсә бирә ала. Алар үз куллары белән эшләгән браслетлар ясыйлар, картиналар алып киләләр. Үз куллары белән ясаган бик кызыклы эшләр, җәй көне менә нинди кызыклы әйберләр эшли алганнар. Аннан соң акчалата да ярдәм итәләр. Яз көне дә, көз көне дә без бу җыелган әйберләрне Парик Горьковага барып, шулай ук кешеләргә күрсәтеп, тәкъдим итәбез, аларны сатып алалар. Үзебезнең мәктәп ишек алдында да шулай ук ата-аналар өчен уздырабыз инде. Аларны сатып алып, балаларның төрле дәрәҗәдәге булган михрибанлыкларын һәм осталыкларын күреп, бик шатланалар. Безнең ул мәктәптә традиция буларак бара. Һәм тагын әйтер идем, әле безнең менә кешеләргә, балаларга һәм әле төрле приютларда булган песиләргә, этләргә дә ярдәм күрсәтү бара. Аның белән безнең бигрәк тә менә билгеле бер укытучы инде әйдәп бара. Бездә менә кешелеклелек, михрибанлык юнәлешендә эш бик зур алып барыла. Әле патриотик яктан да бик зур эшләр алып барыла. Безнең директорыбыз Бузюкин Сергей Аркадьевич традицион рәвештә 2 бәйрәмне һәр вакытта да уздырта. Мәктәп күләмендә инде, башка бәйрәмнәргә өстәп. Ул безнең рыцарский турнир, менә февраль айында 5-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр безнең укучылар менә Советлар Союзы вакытындагы кебек шушы формалардан, матур мәктәп формаларыннан чыгып, төрле командаларны үтиләр. Аннары соң төрле спорт уеннарында катнашып, үзләренең физик яктан булган көчләрен күрсәтәләр. Физик яктан үз көчен күрсәтә алмаган балалар акыл ягыннан булган үзләренең үсешләрен күрсәтә алалар. Алар инде бигрәк тә тарих өлкәсендә сөйлиләр. Һәм шулай ук медицина ягыннан һәр вакытта да бит инде без тормышта төрле яктан әзер булырга тиеш. Медицина ягыннан менә әгәр дә тезең я башың авыртса, ничек итеп беренче ярдәм күрсәтеп була. Менә ул өлкәдә дә яз көне май аенда безнең һәр вакытта да менә бер көн шулай ук багышлана Зарница ажаган бәйрәменә. Бу инде безнең мәктәп территориясендә һәм шулай ук Горький паркында уза. Монда инде балалар спорт киемнәреннән киенеп, төрле командаларны үтәп, патриотик җырлар җырлап, берничә адым атлап, аннан соң янгын сүндерү буенча, мылтыктан ату буенча, аларны җыю, ату, төгәл итеп ләгү, канатлардан, чокырдан менү, тизлек белән йөрү, төрледән төрле алымнар белән менә шулай балаларны төрле яктан кызыксындырып эш итәбез.
Ну, ярар, бик яхшы алай булса. Без сезнең белән шул бергә бер формада әзрәк эш алып барабыз. Сез балалар белән, без инде яшьләр, студентлар белән сезнең балаларны Мәскәүдә көтәбез. Алар Рәхмәт. менә нәкъ шул үзенең инде өйрәнгән монда җирләрне инде шулар безнең яшьләр белән шунда инде аралашып күрсәтерләр, Алла белсә.